Гомумән Кемерово өлкәсендә халык саны кимүгә таба бара. Шул исәптән урыслар һәм татарлар арасында да. Соңгы 2 җан исәп арасында милләттәшләребез саны 11 мең кешегә диярлек кимегән. Бу шактый зур сан. Чөнки 2002 елда биредә 51 мең татар көн күрсә, инде 2010 елда аларның саны нибары 40 меңгә генә калган. Һәм бу татарларның кимүе. Дәвам итә диләр. Төп проблема татарлар башка төбәкләргә күчеп утыра. Соңгы 30 елда Кемерово өлкәсендә халык саны 500 мең кешегә кимегән. Бу әлбәттә социаль-икътисади торыш белән бәйле. Шахталар ябыла, анда эшләгән татарлар кире үз туган якларына кайта. Кузбасска күбесенчә татарлар меңләгән сугыштан соң аларны китерделәр монда, вагон товарняк белән китерделәр. Яшь малайларны күбесен шахталарга эшләргә. И аларның бит анда туганнары, әти-әниләре калган иде. Татарлар Идел Урал төбәкләренә, Татарстан, Башкортстанга кайта. Шул ук вакытта Мәскәү, Петербургка күчүчеләр дә аз түгел. Икенче проблема. Катнаш никах белән яшәүчеләр саны арта. Бу чиратында татарларның санын киметә. Кемерово өлкәсенең Юрга шәһәрендә яшәүче Соня Дилмөхәммәтова үз гаиләсенең шәҗәрәсен күрсәтә. Менә ничә буын татар булып барганда, соңгылары урыслашып киткән диярлек. Безгә хәтле әйбәт килде. Мин абыем да татар дигән кызына өйләнде. Ул тоже инде физик иде, бергә институтта, университетта бергә укыдылар. Тегене. Менә инде әнинең абыемның внучкалары киттеләр менә. То Андрей, то Тимофей, анда китте урыслар инде. Һәм мондый мисаллар аз түгел. Кызым үзен, татар дип йөри инде ул, татар, но внучка минем, аның әтисе рус. Вот анасы, значит, яртыга татар. Мин татар ди. Внучкага 19 яшь, мин татар дип йөри. Кызларны бит алып килмәделәр. Җегетләрне меңләгән китерделәр. Шахтага кертеп эшләгәннәр, бар чыгып кемгә өйләнгән. Якын шуны кемне күрдең, кем яныңда бар, шуны күрдең дә мәхәббәт тудымы, нәрсәме шунда, шуңа бары да өйләнә. Барлык төбәкләрдәге сыман Кузбасста да татар авылларында халык саны кими. Иң мөһиме этник төркемнәргә бүленеш юк диләр. Кышлак авылын борынгы Себер татар авылы дип атасалар да, халык үзен татар дип саный. Әним, әтим бердә туып үскән кешеләр, вот бабалары инде Оренбургтан килгән кешеләр. Коренной Себер ханлыгыннан теге килеп элек калмаклар. Калмак түгел, Калмак. Моннан 900 километр авыл бар, Нескатым исемле. Большой улус русча. Вот анда инде калмаклар, Себернең, аның настоящий Себер татарлары иде. Мин татар дип язылдым. Минем семья да шундый ук язылды, минем ыныкларым да шундый ук язылды, бөтенебез язылдык татарлар дип. Шуннарга күрә, мин думаю, барбыр без татарлар чыгарбыз икенче урынга. Татарларның Кемерово өлкәсендә икенче урында калуында шики юк. Төбәктә татарлардан соң алман һәм украиннар килә. Әмма аларның саны бездән әле 2 тапкырга азрак. Ойза Шаймарданов, татарлар, Кемерово өлкәсе.